Есімсіз жерде яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гальцин алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Йоршолы тағын бір мектепке артты 42-ші профилі лицейда бірінші тапқыр қыңғырау яңғырады. Яңа оқу елында яңа бина ұзақ өтілген капитал ремонттан соң Ғали Аққыш есіміндегі 84-ші лицей интернатта өз ешіклерін ашты. Йоршолының 42-ші профилі лицейінде бірінші тапқыр қыңғырау яңғырады. Мектеп рекордлы қысқа вақыт ішінде софқа бастырылды. Мәғариф учреждениесін ағымдағы елінің март айында түзей башладылар. Бүгін енді онда тантаналы линейка өтті. Шарада біздің тішіру түркіміде болды. 42-ші профилі лицей оқушылары үшін бірінші қыңғырау яңғырады. Бірде 5-тен алып 1-ші сыйныфқа қадар балалар білім алашақ. Барлығы 1500-ден артық малай һәм қыз көплері тантаналы линейкаға иртәрәк келе башлады. Алар матурлар, қоларында шешек бәйлемләре һәм оқытушыларға бүләкләр. У нас классный руководитель, учитель, а цветы как-то дарить не хотелось. Мама предложила бент и торт. Учителю выбирала. Цветы красивые, вкусно пахнут. Оқытушыларны һәм оқушыларны құтарға дәрежелі қонақлар келді. Шәһәр мэрі Мәғди белгіләп өткенше, Мәғариф учреждениесі рекордлы қысқа вақыт ішінде түзілді. Открою вам секрет, дорогие ребята. Нормативный срок строительства таких школ 18 месяцев. Благодаря ежедневной круглосуточной работе эта школа была построена за 6 месяцев. 11-ші сыйныфлар мектептің тулы составта 42-ші профилі лицейға көшкен. Бұл химия биология сыйныфы әлгі фәнлерге түп ихтибар берләшек. Оқушылар яңа мектепте бірінші оқу күні турында сөйледілер. Мы сегодня снимем, высаживали черенки многолетней лапчатки. 42-ші мектепте бірден алып 4-ші сыйныфқа қадар оқушылар білім алашақ. Профилі лицейда 5-тен 11-ші сыйныфқа қадар балалар оқый. Бірде олар үшін барлық шортларда тудырылған заманча жайланмалар һәм техника белән иркен яқты кабинетлар, зор спорт залы һәм башка күбәйберләр. Лилия Гальцин, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңа оқу елында ұзақ күтілген капитал ремонттан соң Ғали Аққыш есіміндегі 84-ші лицей интернатта өз ешіклерін ашты. Зор көлемлі яңартулар бірінші тапқыр өткәрілді. Оқушыларны құтларға Татарстан Республикасы Дәулет Советы рәисе орынбасары Марат Ахметов, шулай ук шәһәр мэрі Наил Мәғдиев келді. Бәйрәмнең яқты мизгелләре безнең алдағы материалда. 2-3 Мектеп қыңғырауы яңғырай, демек яңа оқу елына старт берілді. Оқушылар һәм әти-әниләр сентябрьне айыруча көткән. Оқушылар яңартылган лицей интернатта оқыячак. Капитал ремонтка, шулай ук педагогик составта бик шат. Балаларыбызның білім һәм тәрбия биргән икенче йортлары искиткеч гүзәл, заманча, нурлы һәм яктырак булды. Шәхсән мин үзем һәм бик күп әти-әниләр лицейга беренче балаларын гына алып килмиләр. Һәм шушындый күз явын алырлык үзгәрешне күрү безнең өчен зур шатлык. Оқушыларны яңа оқу елы белән башлану белән котларга Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Ахметов, шулай ук шәһәр мэры Наил Мәғдиев килде. Быел гына да менә республикабызда 8 өр яңа мәктәп, алар янына яңадан 4 ян кырма, безнең 8 балалар бакчасы, 180-дән артык мәгариф учреждениесе менә ниндидер төзекләндерү үтеп матур төскә кирип каршылый быелгы белем бәйрәмен. Бу үзегенә дә менә саннар сөйли безнең республикабызда мәгарифкә, яшьләребезнең, балаларыбызның киләчәгенә нинди мөнәсәбәт һәм без нәрсәгә өметләнүебез турында. Лицей интернатта капиталь төзекләндерү Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәмендә үткәрелгән. Кадерле укучылар, иң матур кеше, белемгә омтылган кеше, барлык уңайлыклары булган заманча мәктәп сезгә белем алуда тагын да зуррак мөмкинлекләр бирер. Яңа ачышларга ирешергә, ярдәм итәргә дип ышанабыз. Хөрмәтле укытучылар, хезмәтегез өчен сезгә шиксез бик зур рәхмәт. Мәғариф учреждениесендә бер тапкырда капиталь төзекләндерү булмаган, бина бик начар хәлдә иде дип белдерде лицей җитәкчесе Фирдүсә Аюпова. Йокы бүлмәләрендә салкын булган, түбә ремонт таләп иткән. Учреждениенең бассейны да 20 ел ремонт күрмәгән. Төзекләндерүдән соң хәлләр үзгәргән. Хәзер лицейның планнары зурдан. Без сезнең ышанычыгызны акларбыз.
Әлбәттә, лицей милли мәктәп буларак яшәячәк һәм яшәр. Республикабыз данын, милләтебез данын, шәһәребез данын еракларга күтәрү өчен без сезнең белән армый-талмый көч куярбыз дип ышандырып калам. Быел лицей-интернатта 500 укучы білім олачак. Буызған елгыдан 140 балага күбрәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршаулы дәүләт педагогика университетында студентлар өчен білім күненә багышланган тантаналы линейка уздан. Быел уку йортына 1200-дән артык студент кирде. Шулардан 961 кеше югары білім алачак, 290 урта һөнәри білім ала. Югары уку йорты составына шулай ук индустриаль педагогика көллияте дә керә. Студентларның уку елын ничек башлауларын хезмәттәшем белде. Тантаналы линейканың төп геройлары беренче курс студентлары. Олар яңа тормыш юлына аяк басалар. Линейкада оларны альма-матер педагогик составы вакилләре белән таныштырдылар. Миңа психология инде күптәннән ошый иде һәм мин бу юнәлеш буенча развиваться итәсем килгән иде һәм шуның өчен мин бу вузны сайладым. Педагогика университетының зур һәм тату гаиләсендә бүген башка илләрдән дә яшьләр белем ала. Бу Мисыр, Марокко, Африка илләре. Быел 11 чит ил студенты бюджетта квота буенча белем алачак. Мне нравится учусь в ГПУ, потому что здесь хорошие преподаватели, хорошие университеты. Шулай ук быел Яршаулы педагогика университетына БДИда 100 балл җыйган 3 студент укырга кирде. Линейкада аларга 50 000 сумлык сертификат тапшырылды. Югары уку йорты ректоры сүзләренчә, бүген укучылар өчен барлык шартларда тудырылган. Мәсәлән, уку йортында универсаль педагогик компетенцияләр, технопаркы һәм кванториум эшли. Это площадки инфраструктурные, где находится очень хорошее оборудование по последнему слову мировому даже, и где наши студенты занимаются научно-проектной деятельностью, создают различного рода проекты. Кванториум технопаркына 42-нче лицейның психологик педагогик сыйныфларынан укучыларны актив җәлеп итү планлаштырыла һәм аларны укытучы һөнәренә әзерләү максаты белән эшләнелә. Нәкъ менә шушы уку йорты педагогика университетына укырга керү өчен абитуриентлар әзерләүнең база майданчыгы булып тора. 3, 2, 1! Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да яңа уку елы белән тәбрик итәм. Варикоза нет в Набережных Челнах. Дни здоровья. Прием флеболога под контролем УЗИ 1000 рублей. Звоните 25 38 25. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Любимые герои. Захватывающие истории. Театр «Мастеровые» приглашает вас на свои спектакли. Билеты на сайте и в кассе театра.